Өзбекстанда узучу халыкара күргәзмәгә җитәкчеләр, эшмәкәрләр, инженер-технологлар, IT белгечләр җыелган. Монда Татарстан стенды эшли. Анда зур оешмалар Химград, Алабуга махсус икътисади зонасы, Эдис медицина, Энергогаз сервис, Казан синтетик каучук заводы, Нәфис косметикс һәм башкалар үз эшләмәләрен һәм мөмкинлекләрен тәкъдим итә. Экспозицияне Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов Ташкент өлкәсе хакиме Зоир Мирзаев белән карады. Да, еще 38 и на метр 60 длиннее. Да. Ансат у нас есть. Вот это вот такой вот Ми-38. В республике производим 100 вертолетов. Татарстан белән Үзбәкстан хезмәттәшлегендә өстенлекле юнәлешләр автомобиль һәм вертолетлар җыю, энергетика, газ, мотор ягулыгы һәм авыл хуҗалыгы. Это химия и у нас кетчуп и еще там. Они находятся не на Химграде, это отдельно, крупнейшая компания. Таткабель оешмасы Үзәгази базарына чыккан инде. Безнең үзебезнең уникаль сынау бүлмәсе бар. Ул 6дан алып 500-гә кадәр сынауларын үткәрә. Без бу кабельләрне Үзбекстан проектларына кабул иттек. Узган ел Чирчикта Татарстан һәм Үзбәкстанның уртак технопарк ачылган иде. Анда Оргсинтез заводы резидент булып килә. Бер елда 100 тонна продукция җитештергәннәр. 2022 елда Татарстан белән Үзбекстан Республикасы уртак технопарк ачканнар иде. Безнең рәисебез Рустам Нургалиевич аны ачырга килгән иде. Без шул вакытта үзебез завод ачтык. Безнең завод Татарстанда да бар. Һәм без технопарк Чирчикта завод ачтык. Менә бер ел үтеп китте. Безнең заводыбыз эшли башлады. Былтыр Джизак шәһәрендә КФУ филиалы ачылган иде. Бүген КФУда чит илләрдән 10 000 студент укый. Шуларның 25% Үзбәкстан егет-кызлары. Үзбәкстан Республикасында яшәүчеләр, аның хакимияте, президенты Татарстан белән, Россия белән булган бәйләнешләрне бик нык бәяләй дип әйтәсем килә. Мәгариф өлкәсендә без бергә эшләргә тиешбез. Кичә менә Джизакта шушы медицина үзәге, медицина юнәлеше буенча ачылды. Аның бит бүлмәләре эшләнгән, ремонт эшләнгән, бик яхшы итеп җиһазландырылган. Шунсы сөендерә. Менә бу симуляцион үзәк ул бары тик безнең Казанда эшләнгән җиһазлардан тора. Иннопром күргәзмәсендә Рөстәм Миңнеханов Ташкент өлкәсе хакиме белән аерымда очрашты. Алар хезмәттәшлек турында сөйләшә. Иннопром Үзәгази дип аталучы пленар утырышта конкрет проектлар турында сүз барды. Былтыр Үзбәкстаннан Россиягә кертелә торган товар күләме 51%-ка арткан. Гөлназ Гыниятова, Рани Абдрахманова, Яңа Гасыр каналы.